Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar. Biz yeniden bugün sizin bilen İhlas Yürekten topşuruğunda uçraşabız. Hem bugün bizning redaksiyada qonaqda köp jırlar avtoru, sizden bilen tanış, Rayon Medeniyet Yurtining taush rejissyori Oyaz Rinat uly Yuskayev. Hayırlı günler barıga da. Oyaz, mine biz tanışuubuzny indi bolajaktan başlaybız. Senin degen bolajaklaryň goýa ötdi. Ýalgyşmasam senin tleşiniki tugul şolay. Мен тумышым Бакуда, Азербайжаннан. Но мен туганнан бери музыканы яратадырым, hazır da yaratam. Пластинкалар белән, проигрывательләр белән күп минеттем. Шулай музыка белән таки устам аннары. Уку йортунда да шундый сайлагансың. 4-нче класста укганда мен музыкаль мәктәпкә бардым. Аннары музыкаль мәктәпне бетергәч, основной мәктәпне бетергәч инде музыкаль училищега кердем, эстрадное отделениегә. Вот шунда укыдым 4 ел. Тормыш инде теләшәгә мине нитте инде. Теләшәгә Ничек килеп чыктыңыз? Без Үзбекстаннан башта Бакуга туган якларына бардык, озак тормадык и туры килде килергә Казанга. Казанда бер ел эшләдем, лаборант булып, сельхоз академияда. Аннары инде опять-таки туры килде, без нигә Теләшәгә килдек. Теләшәгә килгәндә 2001дә кердем эшкә музыкаль мәктәпкә. Музыкаль мәктәптә эшләгәндә 2004 елда параллельно РДК кердем, мәдәният йортына. Шунда инде аккомпаниатор булып эшләдем башта. Синең инде менә нәкъ шул вакытта беренче җырың тугандыр, шулай бит? Именно Теләшем исемле идеме? Ул Теләшә яза дип атала. Без аны шул 21-нче җырны яздык Әлфия Шайхунова Белова белән, элеккеге музей директоры. Миңа текстны биргән и шунда мин шуңа көй яздым. Аны башкарды Сабантуйда Флүзә Галәвиева. Вот, аннары берничә җыр туры килде язарга, вокаль ансамбльләргә, яшьлек, Әлфия Балажанна Паташова җитәклегендә. Аннары Акварель, Илһамия Назмутдинова. Ике җырда без Сәлам Теләкче, аннары Теләшә туган йортым дигән җырны яздык. Ләкин генә китте инде шулай. Аннары шуннан соң таныштым бер шәпкә хатын белән Иван Дождемиева. Ул миңа попросить иткән, тоже Теләшә җырын дип язарга. Үзенең шигырен. Яздым, аны башкарды Миндияр Шаймарданов. Вот шуңа бирдек. И аннары тоже моңанчы Гөлүс Хабибрахманов белән тоже берничә җыр ниткән, берничә җырны җырлады. Илназ Ханафиев. Менә күп җырчылар җырлый дисез, сезнең көйгә салган җырларны. Siz аларга заказ белән эшлисез булып чыга инде, алар сезгә заказ бирә? Көй язып бирә алмасым икән, шулай дип миңа әйттеләр. Вот аннан соң әзрәк кенә кризис булды берничә ел. Шуның белән туктадым. Илһам да булмады, килмәде. Менә шуны сорыйсым. Көйләр язу өчен нинди илһам кирәк? Нинди вакытларда менә көйләр языла? Күз көнеме или яз көне табигать яшәгән вакытта? Юк, Кайфсыз чагыгыздамы? Юк, аңа карамый ул. Һәрбер композиторны, художникны Onun tırmışında o şekilde muza bulabilir. İlham bulayına o kelmeyi. Barabir türlü kişiler işler ediyor dünyada. Mana şolay. Anları bizden benim tırmışta en zor o'zgarishlar bo'ldi endi. O'zgan yil. No, menga sharada hozir mening bilan ishlaydigan avtor Апас районы Гүлнара Баева. Аны белән ничек таныштык? Аңанчы мин язган җыр Карашында яшим. Аны башкарды минем коллега, дустым Рад Әхмәтгә язу. Карашында яшим, әйтерсең бер яшен, тормышым
o җырны ишеткәч миңа язды. Хәерле иртә, Аяз әфәнде, минем шигырьгә бәлки язмас микән? И шуннан китте инде. Сезнең берничә җыр туды. Берничә җыр туды, әйе. Ул үзе дә җырлый, менә кайда җырчыга биргән идек җырчыларны. Алар бик таныш түгел инде, яшьләр. Башкортстан якларыннан бер егет бар, Кукмара ягында марш геләҗер. Вот шулай бара инде, Аллага шөкер. Сез нинди уен коралларында язасыз көйне? Ну, башта үзем музыкальное образование белән әйтәсем килә. Минем уже основной корал инде кларнет, духовой инструмент. Шуның белән музыкальный мәктәпте бетердем, музыкальное училище. Но хәзер инде ул килә ничек язам. Обычный синтезаторда язасың, шигырьләр туа, аннары аранжировщикка бирәбез. Аранжировщик эшли, шуннан соң плюс яздырабыз. Вот шулай туа инде. Әлегенә ишеттек Инсаф Бәдретдинов башкаруында бик матур җыр. Әлеге җыр ничек туды? Ул бит сезнең җыр. Әйе, ул бик актуаль, хәзер актуаль тема. Без Гөлнара Баева белән сөйләштек тә уйлаштык, әйдә СВОга багышлап бер җыр языйк. Менә шулай яздык, аннары Инсаф Бәдретдиновны попросить иткән, яра, Аяз абый, җырлыйм обязательно. Аранжировка ясатты үзе, и 9 майда узган ел шуны башкарды. Бик матур җыр. Рәхмәт. Алга таба да менә яңа җырлар өстендә эшлисезме? Әле иштәшәкбезме яңадан җырлар? Алла бирсә, без туктап нитмибез. Алга таба тырышабыз барырга, барсын да әйбәт булачак. Әле җырлар күп туачак. Шулай булсын. Инде менә очрашкач, гаиләгез турында да сөйләшеп китик. Гаиләгез белән, хатыныгыз белән таныштыгыз. Минем хатын Татьяна, ул Тәтеш якларыннан. Ничек аның белән таныштык? Аның апасы элекке детсад заведующие монда Тләшәдә, Лидия Васильевна. Шуңа кунакка килгән иде ул. Кунакка килде, шуннан без аның белән таныштык. Берничә елдан соң малай туды, Тимур. Хәзерге вакытта 9 классны бетерә. Ярар. Менә Аяз Ринат ул өчен бәхет нәрсә ул? Ул үзе килми. Бәхет өчен тормышны яратырга кирәк. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Ул бит кеше тугач, Аллаһ Тәгалә кешегә бөтен нәрсә бирә. Шуны саклап, Аллага рәхмәт итеп, шулай дип яшәргә кирәк. Синең кумирларың бармы композиторлар арасында? Минем кумирлар бар, әлбәттә, ул Оскар Усманов, Марат Мухин. Менә шул. Яңа гына менә иҗат юлына кереп бара торган яшьләргә нинди теләкләрегез бар? Күбесе бит инде машинада, ниләрдә, радио тыңлагач, вот шундый матур җыр, ул җыр язу, җыр өстендә эшләү бик мәшәкатьле эш. Аңа түземлек кирәк. Но иң беренче музыканы яратырга кирәк. Үзе өчен. Шулай дип уйлыйм. Менә көй язганда тагы бер соравым калган. Көйне ничек язасыз? Шигырьне күреп язасызмы? Әллә инде сезгә ул мәҗбүри түгелме? Шигырьне табып, аннары гына көй язу. Төрлечә. Без гади кешегә ничектер шигырьгә көй язу кулайрак кебек, җиңелрәк кебек шикелле тоела. Көйне шигырьгә аннан соң туры китерү авыр түгелме? Шагыйрьгә инде ул аңлатасың, ирекләрне санап, ничек кирәк, булай кирәк, аңлатып шулай эшлибез инде. Ярар, Аяз Ринатович, бик зур рәхмәт безгә кунакка килүегезгә. Яңадан яңа сездән инде җырлар көтеп калабыз. Иҗатыгыз саекмасын. Рәхмәт. Сәламәт булыгыз, яңа эшләргә язсын. Рәхмәт, Зөлфия. Сезгә рәхмәт.
Минем тормышта чыган кешегә, һәрбер кешегә аерым рәхмәт әйтәсе килә. Коллегаларга, дусларга, семьяга, бөтен кешегә мин рәхмәтле. Шуның белән, хөрмәтле райондашларыбыз, сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз.